Әни пішірген ризықтан да дәмлірек әйбір болар мекен? Әби пішірген ризық болса ғына, әйді ол татар халық ризығы болса, тіліңні етарсың. Әгер де татар халық ризықлары бойынша хит-парад түзісек, менімше Қыстыбы бірінші орын алар еді. Сәлем достар! Байрам Family каналында Қыстыбы шоу! Пара-пара-па-пам! Безнең тапшыру Қыстыбы шоу дип атала. Һәм шуңа күрә без бүген Қыстыбы пешерергә уйладык. Камыр басу өчен безгә су, сөт, он, йомырка, тоз һәм май кирәк булачак. Тара-тарам-там! Дәрсе, сіз бізді қамыр баса деп ойлайсызмы? Юк, ялгышасыз. Камыр урынына без әзер лаваш сатып алдык. Тара-тара-там! Зифа, алып кой бу әйберләрне. Қыстыбы пешер өчен безгә камыр һәм бәрәңге буламыгы кирәк булачак. Камыр урынына без инде әзер лаваш алдык, бәрәңге безнең пешә. Пешеп беткәнне хәзер тикшереп карыйбыз. Там-парам-пам-парам-пам! Зифайда бәрәңге буламыгы ясыйбыз. Мин әзер. Хәзер без бәрәңге тигәбез. Зифа тотып. Тотып-тып? Ой, мин тотып торам. Ә син тигәрсең. Башта тигәр алдыннан сөт һәм май салырга кирәк. Бәрәңгегә. Ой. Упс. Ой. Пара-пара-пам! Хәзер май салырга кирәк. Сол инде. Салам бит. Буламык тәмлерәк булсын өчен майны күбрәк салырга кирәк. Керин. Зифа, берәр җырлале. Ярат. Облака, бәгривые лошадки. Югайда Қыстыбы түрінде жырлыбыз. Қыстыбы, это тесто и картошка. Қыстыбы, подожди еще немножко. Посмотрите вы, пожалуйста, наше шоу и поставьте нам, пожалуйста, пальцы вверх. Қыстыбы шоу. Хәзер без Қыстыбы ясыйбыз. лавашка буйбыз. Сылыйбыз. Әйдә бер шешене ал. Һәм мин алам. Ой, һәм син аласың. Әйе. Бер калыкны алабыз. 2. Син бер. Хәзер кырыйга гына. Зифа, син беләсеңме, ничек мин бәләкәй чакта Қыстыбыны әйтә идем? Ничек? Арбузная половинка. Ул айның бер половинкасына охшаган. Менә шундый. Айга Мин ябам. Үземнең Қыстыбыемны. Ой. Менә, беренчесе булды. Бәрәңгене күбрәк салырга кирәк. Беренче минем Қыстыбы. Беренче. Қыстыбыем. Тәмрә. Без Қыстыбыга май сыламыйбыз, чөнки без аны майда кыздырабыз. Беренче нечкә, икенчесе калын. Анысын калын нечкә, анысын калын. Üçüncüsü нормально. Калын да түгел, нечкә дә түгел. Икенчесен генә ясыйсың. Уңа да калды инде. Анда ничә? 3, 1, 2, 3. Тукта. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
7, 8, 9, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Зифа, әйдә хәзер бер кыстыбый белән эксперимент ясыйбыз. 2 кыстабы белән. 2 кыстыбый белән. Хәзер без сырны алабыз да, һәм аның өстенә Аның өстенә сибәбез. сибәбез. Ул бик тәмле була. Без бит сыр яратабыз. Сезгә дә шулай әйтәбез. Ну, Рекомендуем. Рекомендуем сезгә дә шулай эшләргә. Ул бик тәмле була. Булачак. Кыстыбылар әзер. Алар тагын да тәмлерәк булсын өчен без аларны кыздырып алдык. Хәзер ашарга. Зифа, тукта. Ашаганчы безгә әлеге алъяпкычларны һәм баш киемнәрне теккән Поварской стиль компаниясына зур рәхмәт. Хәзер ашарга. Ушанды. Ничек мин ашарга соңгы? Дуслар, сезгә безнең бүгенге кыстыбылар ошадымы? Ошаса, безгә лайклар куегыз. Һәм безнең каналга язылыгыз. Пока-пока. Сау булыгыз, пока. Кыстыбый шоу! Пока.